Исәмез Зилапа. Исәнмесез бәйрәмнәр белән. Бәйрәмнәр белән сезне дә бүген Башкортстан дәүләт филармониясының шушы матур залында Тәтеш районы көннәре үтә бит инде, марафон фестиваль. Менә безнең монда бик күп күренекле якташларыбыз җыелган, шуларның берсе безнең күренекле якташыбыз Зилапа Абделманова. Үзегез белән Зилапа таныштырып китәсе түгел инде, сезне якташлар барысы да яхшы беләсез. Нефтекама филармониясында сүз остасы әйме? Концертмейстер, дөрес әйтәм бит әйме? Концерт алып баручы. Концерт алып баручы. Зилапа, әйтегез әле, менә Тәтешле сезнең өчен нәрсә ул? Тәтешле дигәндә сездә нинди хисләр уяна? Тәтешле дигәндә минем йөрәгем леп тибә башлый. Һәркемгә үзенең туган ягы якын инде. Менә мин кая гына барсам да Тәтешлемне мактыйм, Тәтешлем белән горурланам, Тәтешледән булуым белән сөенеп бетә алмыйм. Бездә халык үзгә, халык бездә җылы, уңган, талантлы, моңлы, җырлы халык. Нәрсә кулларыннан бар нәрсә дә килә, нәрсәгә генә тотынмасыннар, барысында чын күңелдән, чын йөрәктән бик теләк, бик яратып башкарып чыгалар. Шагыйрәләр, менә Әңгәм агай, Әңгәм абый Атнабаев бит инде шул тиклем талантлы шагыйрь. Аның шигырьләрен президент алдында да укып була. Табыннарда да укып була. Кайда гына барсаң да менә шул тиклем итеп язган бөтен катлам кешесенә, бөтен катламга туры килә аның шигырьләре. Зинера апа, Атнабаева. Алар турында сөйләп бер сәгать, берничә минутта гына сөйләп бетерә торган түгел, бер сәгатьтә дә сөйләп бетерә торган. Зилапа. Бүгенге чара сезнең өчен дә бик әһәмиятле димәк. Менә мин Нефтекама шәһәреннән бүген иртән үк торып, әзерләнеп, канатланып, бар эшләремне куеп, үземнең Тәтешлеләрем белән, алар белән шушындый матур, шатлыклы чараны уртаклашырга килдем, бәйрәм итәргә килдем. Бик зур чара, бик матур чара. Сезгә киләчәктә дә иҗади уңышлар. Рәхмәт. Исән сау булыйк, исән сау булсак, барысы да булыр, Аллаһ боерса. Амин. Рәхмәт.